Минем Зөләйхам ул көчле хатын-кыз. Ул менә шун бөтен кешене дә, бөтен әйберне үз кул астында тота торган көчле рухлы хатын-кыз. Һәм менә инде ниндидер бер кыл кисәге аңа буйсынмый, аның теләген үтәргә теләми. Менә аны үзенеке итәр өчен инде ул төрле алымнар куллана бит. Наз белән, җылылык белән дә алып карый аны. Булып чыкмагач, менә байлыкка кызыктырып карый бит, менә кыйбатлы бүләкләр бирә, сарайлар төзетә аның өчен бит. Алай да барып чыкмагач, инде ул көче белән үзенең аны буйсындырырга тели. Менә буйсынырмы ул аңа? Моны инде без премьерымызда белербез, буйсындыра алырмы икәнен. Аның менә ятмәләренә лекмәскә менә Йосыф үзендә көч таба алырмы? Аерманы, менә ул вакытта бит инде безнең беренче урында гаилә кору, бала табу, бала үстерү, гаилә учагын саклап калу булгандыр бит инде. Менә хәзерге яшьләрдә аларда менә үз-үзләрен камилләштерү, яңа калса беренче урынга шул чыгадыр. Менә ашыкмыйлар бит инде гаилә корырга, бала табырга, үзләрен менә теге камилләштерәләр. Шулдыр дип уйлыйм инде аерма ул заман белән хәзерге заман арасында. Әлбәттә инде авырлыклар булмый калмады, чөнки бу мондый амплуадагы роль минем өчен беренче тапкыр, үземнең тәҗрибәмдә беренче тапкыр рольнең асылына төшү, аның образын тудыру, характерын аңлау минем өчен бик җиңел бирелмәде. Чөнки мин үзем менә тормышта йомшак кеше бит инде, менә образым шундый көчле, рухлы кеше. Шуңа күрә минем эзләнү, уйлану процессы хайран закка сузылды. Кая гына булсам да, өйдәме, эштәме, нәрсә генә эшләсәм дә, башымда гел роль иде инде. Аның ниндидер шундый йомшак итеп эшләсәң, нәрсәседер җитеп бетми сыман. Каты итеп эшләсәң, нәрсәседер югала. Менә алтын урталыкны табырга тырышу минем әле дә бара, менә ул эзләнү процессы әле дә бара. Әлбәттә, дулкынлану хиссе бар. Тамашачы менә бу образны кабул итә алырмы? Аның менә шундый усаллыгын тамашачыны читләштермәсме дигән минем әлбәттә курку хиссе бар. Аны менә камилләштереп, әле нәкъ менә Зөләйха шундый булырга тиеш дигән минем әле образ башымда тумады, әле дә менә эзләнәм. Кыссада бит инде ул безнең Йосыф Зөләйха булып бара бит. Безнең спектакльгә килгәндә ул бары тик Йосыф дип кенә атала. Чөнки монда күбрәк Йосыфка басым ясала. Аларның мәхәббәтләренә түгел, менә күбесенчә Йосыфның сыналуы, аның абыйлары ягыннан менә шул шайтан кыткысына төшәме ул, юкмы, менә шушы хатын-кыз Зөләйха аша ул сынала гына. Һәм мин анда Зөләйха образы анда спектакльнең башыннан ахырына кадәр түгел, менә бер эпизодта гына кирип аңа сынау буларак кына тора ул. Шуңа күрә монда инде аларның мәхәббәтләре турында сүз бармый. Монда сынау гына булып тора инде. Кыйса Йосыф белән без инде менә мәктәптә танышабыз бит инде, әдәбият дәресләрендә, шулай ук училищеда укыганда, сәхнә телендә без аны тавыш җылыту, тавыш өстендә эшләү күнегүләре өчен куллана идек. Менә хәзер спектакльгә бирелгәч, бу әсәрне укырга инде мин аны укыганда аны бөтенләй бүтән төрле үземә ачтым. Анда шул кадәр ул менә событияларга бой, анда менә берсе артыннан берсе событиялар үрелеп кенә бара бит инде. Образлар шундый башында тулы һәм кызыклы. Һәм менә мин укыганда ук әле Ринат абый бу рольне миңа биргәнче, укыган вакытта мин инде әйтәм, Зөләйха шундый көчле образ икән дип уйлаган идем. Һәм менә берничә көннән соң Ринат абый шалтыратып, "Ләйсән, сиңа шушы Зөләйха образын бирәсем килә, ничек уйлыйсың, башкарып чыга алырсың икән?" ди. Мин инде әлбәттә моңа бик теләп, бик тешем тырнагым белән ябыштым. Әлбәттә Ринат абый башкарып чыгам дип, һәм менә үз теләгемә ирештем инде шулай итеп, бу рольне үземнеке иттем.